Хәерле көн, дуслар! Белгәнегезчә, Казанда бик масштаблы чара уза. Россия Ислам дөньясы Казань форумы 2025 эшен башлап җибәрде. Без, журналистлар, иртә таңнан аяк өстендә, менә Татмедиа каршындагы тукталышта шундый зур автобус журналистларны көтеп тора һәм без менә шушы автобуска утырып Лаеш районында урнашкан Казань Экспо күргәзмәләр залына юл тотачакбыз. Нәрсә күрермен, нинди геройлар белән очрашырмын, нинди чараларга тап булырмын, барысын да сезгә күрсәтеп барырга тырышырмын. Минем белән калыгыз. Автобустан төштек. Ниһаять, без килеп җиттек. Менә күргәзмәләр залы. Әлегә делегатлар килә генә. Монда көн уртасында халык күп булачак. Шуңа игътибар иттем, волонтер кызларга башларына хиҗап кидергәннәр, алар озын юбкалардан. Таныштырыйм әле. Әссәламәгаләйкүм, кызлар. Вәаләйкүм ассалам. Исемнәрегез ничек? Зарина һәм Җәмилә. Сез монда күбәү бугай, әйме? Әйе. Павильон тутырып. Нинди телләрдә сезгә мөрәҗәгать итәләр? Татар теле, рус теле һәм инглиз теле. الله نور السماوات والأرض يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم. Главный слоган мероприятий Казань-форума сформулирован как доверие и сотрудничество. Именно укрепление взаимного доверия стало фундаментом, на котором сегодня строятся отношения между Россией и мусульманскими странами. Добрый день, дорогие друзья. Приветствую вас в Татарстане. Дөньяның иң эшлекле ханымнары килгән. We have a deal. Oh, yes. Мы вчера это все обсуждали, что Арабским Эмиратам очень интересно сотрудничество с Казанью. Мухаммед Аль-Аббар. Особенно дожди. Yes. Понравились сезон дождей. Они, и вообще им все нравится. И начиная от нашей погоды и заканчивая тем, что женщины очень любят массажи, wellness, спа. И, в общем, это все очень интересно для арабского мира. Они хотят сюда приезжать. Они Алга, Алга, we know this word. All the time, Алга, you need go straight, yes? And all the time, the man is going the first, and a woman Председательствовала, и в Казани Форум состоялся этот кунакларына важный форум. Татарстан турында сөйлиләр. Хотелось бы отметить, что из 24 глав государств, которые посетили нашу республику на БРИКСе, 16 это лидеры. Әссәламәгаләйкүм. Афган татарлары. Afg'on tatarlari, Ничек yaxshimisiz? сез татарча беләсез, шулаймы? Ey, bizniki bilan sizniki inchajak. Сөйләгез әле, ничә вәкил килде Татарстанга? 20 vakil kelgan. 20 kishi. Поставка. Поставляете в Афганистан? Может быть, через А? Нет? Это вот карбамид. Это вот аммиачный силикат. Шундый матур кыз белән таныштым. Айгел, ул Әзербайҗан кызы, шулай бит? Журналистка. Һәм ул гарәп телен бик яхшы белә. Син востоковед же? Да, я востоковед, я арабист, знаю несколько восточных языков. Һәм Айгел сезнең өчен вәкилләрдән интервьюны тәрҗемә итәчәк. Ты мне поможешь перевести, правильно? أذربيجان بس بطلع مترجمة. Меня Фагиля зовут. اسمها Фагиля. فقيلة. هي بتعمل مقابلات مع نساء الأعمال واللي Наваль Дурин. Наваль Дурин, ее зовут Наваль Дурин. Мне очень понравился форум, прекрасный форум, где можно обменяться информацией, узнать разные страны мусульманские и вообще создать такое впечатление о том, как живут в арабских и мусульманских странах. Человек представляет организацию по аккредитации по странам Персидского залива, аккредитация конкретно по сертификату халяль. Это сертификат, который на самом деле очень много проблем с ним связано, потому что очень многие страны или организации выпускают продукцию халяль. И эта продукция на самом деле не соответствует стандартам халяль. Нужно на самом деле проводить стандартизацию согласно шариату, согласно условиям стандарта халяль. И для этого нужно обращаться в их организацию. Спасибо. Рәхмәт. Әссәламәгаләйкүм, үзегез белән таныштырсагыз иде. Сез кем буласыз? Салам, минем исемем Айназ Фәйзрахманова. Мин IFSB организациясендә эшлим, ул Малайзиядә. Без төрле илләрнең центробанклары белән эшлибез. Алар өчен стандартлар ясыйбыз. By Islamic Development Bank based in Bahrain. Менә сез әле яңа гына Рөстәм Миннеханов белән янәшә басып, аңа үзегезнең эшегез турында сөйләдегез. Нәрсәләр бик канәгать калды сездән? Гомумән, менә ислам икътисады буенча безнең бөтен дөньяда берничә организация эшли һәм алар менә ничек әйтим, стандарт якларыннан стандарт якларыннан ислам икътисадын алар ничектер менә инфраструктура буларак туплыйлар. Һәм менә бүген Бахрейннан, Малайзиядән менә бу организацияләр монда килде. Һәм без шулар турында сөйләдек, чөнки рәисебезгә бик мөһим ислам икътисадын алга таба алып бару. Һәм без үзебез яктан, менә Малайзиядән булсынмы, Бахрейннан булсынмы, бу организацияләр алар нинди услугалар ничек Хезмәтләр. Хезмәтләр, әйе, нинди хезмәт күрсәтә алалар, шуның турында без сөйләдек. Сез рәис белән татарча сөйләштегезме? Ике телдә дә. Индонезия кунаклары минем өчен интервью бирергә ризалар. Hi, I'm Dodit. I come from Indonesia and I'm the head of delegation of Indonesian National Police. Его зовут Додит, он из индонезийской полиции. Вот. Сегодня день будет полон различных мероприятий, все расписано, и он думает, что все будет хорошо и настроен позитивно. Форум эшен дәвам итә. Күрсәтәсем килә журналистларның медиа үзәген. Менә шушындый шартларда эшлиләр журналистлар, оператив рәвештә үзләренең мәгълүмат агентлыкларына хәбәрләр тараталар. Секцияләр гөрләп тора. Менә беләсезме, журналистларга утырырга да вакыт юк. Бер секциядән икенче секциягә йөгерәбез, хәтта соңга да калабыз. Менә минем сезгә күрсәтәсем килгән иде төрле илләрдән килгән аш-су осталарының ярышын. Мин барып җиткәнче инде ярыш тәмамланган һәм бәйрәм итеп яталар. Күрсәтәм хәзер сезгә. Швецов Николай Борисович и Самигулин Нияз Фаэлевич. Подписание соглашения о сотрудничестве. Шунда ук хезмәттәшлеккә кул куялар, имзалар сырлыйлар. Барсы да бер мәйданчыкта, җиңел, җайлы. Шулай итеп, илләр арасында хезмәттәшлек ныгый. Меня зовут Светлана, я из солнечной Мордовии. Мне 16 лет, и я приехала на форум вместе со своим коллективом. Бусы на груди, они оберегают женское достоинство, чтобы когда у женщины рождается ребенок, чтобы ее грудь никто не сглазил, и чтобы с ребенком все было хорошо. А то, что на спине? А на спине Расскажите, это расскажите. Получается, мордва – это языческий народ, и это богиня воды, Видява. Мы их носим, чтобы они оберегали нас сзади, потому что сзади не, у нас ничего так не прикрыто. Вот. И вот голову мы тоже защищали. Это вы нарисовали портрет? Моя выставка, портрет тоже на кисти. Прям копия. Вы Полина Илюшкина. Вам очень идет национальный костюм. Күргәзмә заллары эшли. Монда безнең үзебезнең кызларыбызның эшләре, татар кызларының эшләре, менә Казан кызлары. Милли бизәкле тауарлар тәкъдим итә. Яулыклар. Исәнмесез, бәйрәм белән. Кызыксыналармы безнең шәлләр белән? Да, конечно. Кайсы илләр күбрәк кызыксына? Африка түгелдер, салкынрак җирләрдәндер. Саудовск, Суданнан бүген алдылар үзләренә бүләккә. Потом откуда еще были? Из Турции. Из Турции были, да, и эти с Эфиопии, да. У них же прохладное время тоже бывает, они тоже покупают у нас. Төрле мәйданчыкларда очрашулар, менә бу мәйданчыкта Бизнес-мост Россия, Объединенные Арабские Эмираты, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре. Башланыр алдыннан истәлекле фотога төшәләр. Монда журналистлар, вәкилләр көтеп тора. Ассаламу алейкум, здравствуйте, вы откуда? Здравствуйте, я из Габона. Я вообще-то советник по экономическим вопросам и приехала на форум не впервые. Как вас зовут? Диана. Диана. Расскажите, пожалуйста, что ожидаете от форума? Ну, что мы ожидаем? Сотрудничество. Мы ищем хороший партнер. Я как советник по экономическим вопросам хотелось бы побольше увидеть русских, татарин у нас в Габоне. Qui font les affaires. I'm Gabonese and I'm CEO of GreenNet Service in my country. Как ее зовут? Comment vous appelez? My name is Charlene. Charlene. Чем она занимается? Qu'est-ce que vous faites dans la vie? I'm CEO and GreenNet Service of GreenNet Service. It is a company. Вот, она представляет компанию, вот, компанию бизнес. Voir comment ça se passe ici là pour pouvoir apporter aussi l'expérience. Вот мы бы хотели обмен опытом и, конечно, найти побольше партнеров для нашей страны. Заметила, что здесь вообще люди очень хорошие. Не то, что, к сожалению, к счастью, люди очень дружелюбивы. И это не то, что нам рассказывают там в Африке. Да. Это вообще что-то другое про Россию нам выдают. I love Russia. Мне очень нравится.